Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алгатыба кайбер темалар турында кыскача. Уңыш күбрәк, бәя азрак. Хәзер уңышны нинди бәядән алырга була? Фасадны, түбәләрне яңартылар, биналарны бизәделәр. Сорман авылында капиталь ремонттан соң Сорман мәгълүмат редакциясе үзәге ачылды. Оңайлылык өчен түләргә кирәк. Яршылыга 1 миллиард сумлык 80 яңа автобус биреләчәк. Яңа автобуслар сатып алу турында шәһәр мэры хәбәр итте. Яңа җәмәгать транспорты шәһәргә этаплап киләчәк. Исегезгә төшерәм, Чаллы маршрутларына 135 автобус чыган. Ноэль Мәгъдиев сүзләренчә, маршрут шилтәренең тулы эшләве өчен кимендә 200 кирәк. Чаллыда транспорт хезмәте күрсәтү мәсьәләсен 2025-26 елларда ябарга ниятлиләр. 1 миллиард рублей выделяет Райс Республики Татарстан с разбивкой на 5 лет по 200 миллионов ежегодно. Мы же хотим дальше улучшать транспортное обслуживание горожан. Хотим. Мы на это дело настроены, нацелены. КамАЗ готовится продать нам автобусы. Каждый автобус 18 миллионов. Горкоммунхоз предприятиясе директоры Альвира Глуллин үз вазифасыннан китте. Бу хакта бүген мэриядагы киңәшмә вакытында билгеле булды. Шәһәр башлыгы Ноэль Мәгъдиев Альвира Глуллинга хезмәте өчен рәхмәт белдерде. Ул эшләгән чорда шәһәр өчен мөһим, яхшы, социаль әһәмиятле предприятие булдыруын билгеләп үтте. Благодаря его усилиям создана, по сути, новая материально-техническая база. С нашей помощью были приобретены автобусы, но тем не менее работу этих автобусов должным образом нужно было организовать. И вот он сам и его команда сделали все, чтобы эта важная социальная услуга оказывалась бы на должном уровне в нашем городе. Поэтому я хотел бы поблагодарить вас за нашу совместную работу, пожелать вам успехов на новом поприще. И все, что создано вами и вашими коллегами, надеемся, и дальше устойчиво будет работать. Я уже сказал, впереди новые планы по дальнейшему укреплению материально-технической базы предприятия Горкоммунхоз. Альвира Глуллин урынына кем калачагы әлегә билгеле түгел. Исегезгә төшерәм, Горкоммунхоз җитәкчесе булып ул 2023 елның языннан эшләде. Уңыш күбрәк, бәя азрак. Чаллыда вакытлыча оештырылган базарларда бакчачылар үз продукцияләрен сатуны дәвам итәләр. Хәзер киштәләрдә яшелчәләрдә барлыкка килде. Сатучылар сүзләренчә, аларның бәясе 150-200 сумга кимегән һәм җиләкләр 50%-ка диярлек арзанайган. Хәзер уңышны нинди бәядән алырга була? Бу хакта киләсе минутларда сөйләрбез. Урам базарларында күптәннән җиләк ассортименты бик киң. Хәзер киштәләрдә яшелчәләр дә пәйда булды. Сатучылар билгеләп үткәнчә, таш кабак һәм яшелчәләрне быел былтыргы бәядән саталар. Аның каравы кыяр һәм помидор бәясе 150-200 сумга кимегән. Хороший урожай, из-за этого, да. Еще стали много приезжать торговцев со всех деревень, даже вот здесь вот у нас очень много продавцов. Естественно, цена падает. Вот и в этом причина. А так-то урожай хороший. Особенно на ягоды, на яблоки. 2 года не было съела. А в этом году ведро 300 рублей. А как удалось сохранить и почему в прошлом году не было? Погода такая была. Когда цвело, все. Холодно стало, ветер все сдуло. Ничего, хороший урожай слив. Чия уңышы да яхшы булды. Сатучылар сүзләренчә, быел җиләкләр шулкадәр күп ки, аңа бәя 90%-ка диярлек төшкән. Әйтик, 5 литрлы чиләк өчен узган ел 3000 сум акча биргәннәр. Быел шул ук күләмдә продукт Чаллы халкына 300-500 сумга төшә. Очень дешево. Вишня, даже некоторые за 150 продают 5-литровое ведро. Потому что продать невозможно, потому что ее много. И также смородины и все. Ягод очень в этом году много. И продают все дешево. Погодные условия. Весной хорошая погода была.
из-за этого. А какая стоимость в этом году? 400 рублей вишня. Ну, огурцы есть по 100 и по 150. Бачки по 30, ну 3 штуки за 100 рублей. Чолы халкы шулай кузган ел гүмбә уңышлы бай булуына билгеләп үтә. Быел ул бик соларны сатуга да беркемдә куймый диярлек. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Яршолыда яллар гадәттән тыш хәлсез үтмәде. Итик узган шимбәдә үзәк техник хезмәт күрсәтү базасында зур янгын булды. Куе кара төтен ерактан күренә иде. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре мәгълүматы буенча, корпусларның берсендә лак буяу продукциясе һәм эретүче сыекча тутырылган савытлар янган. К сожалению, жаркая погода вызвала такие последствия. Загорелся склад с производством. Сотрудники МЧС на месте. Пожар площадью 500 квадратов локализован, горение остановлено. Идет проливка тлеющих элементов. Янгынны сүндерүгә 10 берәмлек махсус техника 42 янгын сүндерүче җәлеп ителгән. Янгын нәтиҗәсендә һәлак булучылар һәм зыян күрүчеләре юк. Түгел сәбәпләрне дәүләт янгын күзәтчелегенә ачыкларга туры киләчәк. Фасадны түбәләрне яңарттылар, бинаны бизәделәр. Сорман авылында капиталь ремонттан соң Татмедиа филиалы бинасы Сорман мәгълүмат редакциясе үзәге ачылды. Хәзер хезмәткәрләр заманча шартларда эшләячәк. Бинага инде күптән капиталь ремонт таләп ителгән. Тантаналы ачылышта безнең төшерү төркеме дә булды. Мөхтәрәм кунакларны иҗади номерлар белән каршы алдылар. Тантаналы ачылышка Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев һәм Татмедиа генераль директоры Шамил Садыков килде. Рәхмәт хатларын тапшырганнан соң тасманы кисү тантанасы узды. Сорман районы башлыгы Татарстан рәисенә һәм республика хөкүмәтенә бинаны яңартуда ярдәм иткәннәре өчен рәхмәт белдерде. Редакция 1931 елда оештырылган, 2026 елда ул 95 еллыгын бәйрәм итәчәк. Шушы үзенең эшләү дәверендә анда инде мондай косметический ремонтлар гына булган иде. Капиталь ремонт төзекләндерү инде без күптән көттек һәм инде бүгенге көндә менә сөйнеп киләбез шушы яңартылган матур бинабызга. Хәзер хезмәткәрләр уңайлы шартларда эшләячәк. Фасадны һәм түбәне генә яңартып калмыйча, барлык биналарны да ремонтлаганнар. Татмедиа җитәкчелеге ярдәме белән барлык җиһазларны да алыштырганнар. Республикабыз рәисе Рөстәм Нургаевич Миннехановка, сезгә, кадерле кунаклар, Асхат Ахметовка аерым рәхмәт җиткерәсез, кайткач. Һәм зур рәхмәт төзүчеләргә һәм кем катнашты моны төзүдә, барыгызга да зур рәхмәт һәм инде теләк шул коллективка, тагында әйбәтрәк эшләргә бөтен уңайлыклар тудырылган. Сорман газетасын халык ничек яратты, моннан соң тагында ныграк яратырлык булсын. Кушылар сезгә матур гына эшләргә, мондый матур бинада тагында матуррак язып, ныграк, яктырак күрсәтергә безнең республиканың яшәешен. Айдар Сәлимгәрәев матур исем уйлап чыгарды бу бинага, матбугат үзәге дип шулай кушты. Шын мәгънәсендә гәҗит чыгаруга түгел, интернетта, социаль эшләрдә матур итеп эшләргә, үзебезнең туган телебездә саф, чиста, матур итеп сөйләшергә, материаллар әзерләргә насыйп булсын, матур итеп эшләргә Алла бирсә. Бик зур рәхмәт шушы җиргә, шушы халыкка, шундый талантлы кешеләрне үстереп безнең оешмага булышканы өчен. Бинада хәзер зур булмаган музей да бар. Сорман мәгълүмат редакциясе үзәге Бөек Ватан сугышы һәм туган якны өйрәнү музее белән берлектә эшләячәк. Лилия Гатина, Елена Камалова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам һәм барчаларыгызга да уңышлы эш атналары телим. Аттестованная и аккредитованная лаборатория ООО «Аттестационный пункт «Надежность» проводит механические испытания, металлографический и химический анализ металла, определение марки стали. Телефон 70 76 20. Рекламная кампания iMedia уже более 12 лет успешно работает на рынке рекламных услуг. Запустим рекламу в лифтах и подъездах жилых домов города. Индор-реклама на стендах в лифтах и подъездах – это гарантированный контакт, близость к потребителю и широкий охват аудитории. Заяви о своей компании. Звони 45 19 02.